Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә режиссер, актер, педагог Азат Зарипов. Бураңа каршы барып туйдым. Менә әйтәләр икән эшләргә эшлим. Шакырмыйлар икән эшләм. Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев эш сәфәре белән Төмән өлкәсендә булды. Без һәр өлкәгә барабыз, һәр шәһәрне карыйбыз. Һәм инде менә безнең килгән җитәкчеләр бер-берсе белән аралашып, үрнәк алып, менә шулай итеп инде кулга кул тотышып алга барабыз. Ставрополь крае кеше Барханчак авылында яшәүче татар гаиләсе. Бер урамда тордык, яшьли бардым анарга, өч малай таптым, шуның белән яшәп калдык. Кыргызстанның Каракыл шәһәрендә милләттәшләребезнең дини тормышы турында сөйләрбез. Мулланы алдык, муллага зарплату үзебез биреп тордык, мәчетне уңнап, сырлап, буяп, крышасына шифер жаңы салып, ковёрлар салып, эшли башлады. Ул режиссер, актер, педагог, Казан дәүләт мәдәният институты укытучысы, Татарстанның атказанган артисты. Сүзебез Азат Зарипов турында. Кайбер тамашачы аны «Ялгыз тәкәрлек» дигән сериал аша белергә мөмкин. Гаяз Исхакый әсәре буенча куелган Зулейха фильмындагы рухани ролендә башкара ул. Ә театр сөючеләр өчен ул режиссер. Татарстанның дәүләт һәм халык театрлары сәхнәләрендә 30-га якын спектакль куйган. Күбесе балалар өчен спектакльләр. Тормышында киртәләрне җимерә-җимерә атларга туры килә аңа. Шәхесләр сәхифәсендә Азат Зарипов. Курыкма! Нәрсә ул? Тәкәрлек! Хәбир Ибраһимовның «Ялгыз тәкәрлек» әсәре буенча куелган телефильмдагы озын чәчле Рамазанны тамашачылар яхшы хәтерлидер. Тик бу ролен Азат Зарипов үзе уңышлы дип санамый. Ныклап әзерләнмичә, әсәрне аңлап бетермичә төштем ди. Ә инде Гаяз Исхакыйның «Зулейха» әсәрен төшергәндә бөтенләй башкача карый. Милләтнең фаҗигасын күрсәткән фильмда рухани ролен уйнаганчы шактый өйрәнергә, әзерләнергә туры килә. Геләздин хәзрәт. Сез нигә христиан Василийны мөселман зыйратына күмдердегез? Бер атна буе чиркәүгә йөрдем. Кырыйда басып торып, батюшкаларның ничә иттереп укыганнарын, ничә иттереп тыңлаганнарын. Азат Зарипов бик итагатьле, ачык кеше. Тик аның белән очрашып, сөйләшеп утырырга вакыт табу гына җиңел түгел. Я ул кайдадыр спектакль куя, я укытуда, яки берәр районда төрле фестивальләрдә журилык итә. Азат Зарипов 1970 елның 26 августында Арча районы Яңа Кенәр авылында туган. Өч балалы гаиләдә иң төпчеге, бердән бер малай. Минем әни бик иртә китте, 54 яшында. Әтием 73-тә вафат булды инде. Алар минем әтием кичкенә вакытта безне теге руслар әйтмешли, баловый дитмә бер кашанда. Аның яшьлеге авыр 90-нчы елларга туры килә. Яшәү өчен көрәш заманасы. Танышларының күбесе гомерен начар тәмамлый, ә Азат Зариповны спорт һәм уку коткарып кала. Гомумән, китап аның гомерлек юлдашы. Шулай да иҗатка килгәнче Пермдәге хәрби училищега керә. Укырга кердем, экзаменнарны сдавать иттене, көрәк тоттырып куйдылар. Без абит хәтле шыкырны казыйбыз. Абит тасы шул шыкыр казыган шыкырны күмәбез. Шулай итеп, ярты ай буе бөтен документларны калдырдым да, ул вакытта паспорт кирәкмидер дип, поездга билет алдың да, акчам булса, утырып кайтып киттең. Мин утырып кайтып киттем дә, яңадан мәктәптә яңа аттестат эшләделәр. Әнә шулай озак уйламый карарны тиз кабул итә торган кеше ул Казанга барып, мәдәният институтының театр бүлегенә керә. Беренче курста вакытта Дамир Сиразиев курстан хайран гына җигетне куды. Безне өч җигетне калдырды. Мин бик нык аптырадым, чөнки мин агачрак идем сәхнәдә. Куркадыр им сахнадан. Ну, үз үстендә эшли, бары күтәреләсең. Укыганда ук Фәрит Хәбибуллинның яңа ачкан театр студиясында уйный башлаган. Иң беренче спектакльләрендә шунда куйган. Беренче спектаклем минем «Әй, син исәнме?» «Әйти здравствуй» Геннадий Мамлинның Сәйд Шакуров тәрҗемәсендә шуны куйдым мин. Ул әйбәт кенә чыкты, шуннан соң китте башка спектакльләрдә. Шуннан Мәскәүгә укырга киттем Щукага. Щукинский училищега. Гомере буе белемгә омтыла. Ә бит инде ул вакытта үзе институтта укыта да башлаган. Казан дәүләт мәдәният институтын бик ярата. Мин анда хәзер эшлим 24 ел. 99 елдан бирле 24 ел. Беренче чиратта барам мин укытучы. Икенче чиратта мин режиссер. Өченче чиратта гына мин актер.
Озат Зарипов айрыша халық театрларында эшләргә ярата. Соба, Кайбыш, Оршада шоқты спектакльләре шыққан төбәкләргә дә бара. Народный театрның нәрсәсе ошый миңа, анда самимилек бар. Менә профессионал театрда самимилек юк. Конечно, алар белән күбрәк энергия традиция итә. Алар белән. Ну, мин бит беренче профессия буенча руководитель самодеятельного театрального коллектива. Народный театрлар буенча куючы минем беренче образование. 2004 елдан алып 2018 елга кадәр Буа театрында эшләп ала ул. Тамак, Йылмай кебек төрледән төрле кызыклы проектлар булдыралар. Гомумән, иҗатчылар арасында Азат Зариповка үз театры кирәк дигәнне еш ишетергә туры килде. Элегрәк үзе дә бу хакта хыялланган. Хәзер инде моңа фәлсәфи карый. Бураңа каршы барып туйдым. 50 яш, миңа 50 яш хәзер. 50 яшкә хәтле, менә 50 яшта нәрсәдер буранларны җилгә каршы барып, белмим, барасым килми. Менә әйтәләр икән эшләргә эшлим, чакырмыйлар икән эшләм. Ә чакырып торалар, узган ел артыка эксперт буларак барган, концертлар да алып бара, сценарийлар, режиссура эше, республиканың 43 районында, Свердловск өлкәсе авылларын, Новосибирск якларында да еш була. Соңгы арада фольклор белән бик кызыксына. Мин нәрсәгә юлларга күчендем. Истрадага түгел мен йылага. Алар югалып бара. Аларны югалтасы килми. Азат Зарипов туган якларын, авылын бик ярата, еш кайтып йөри. Тик 2002 елда андагы йортлары яны беткән, бер нәрсә чыгара алмыйлар. Ни генә булса да, аннан бер кайчанда зарлану сүзе ишетмәссең. Рәнҗетүләрне дә, тормыш авырлыкларын да эченә йотып бара. 18 елда инсульт булды, 22-дә менә инфаркт булды. Мин дә оптимист. Мин дә җылап ята торган кеше түгел. Эшлим икән, сразу эшлим, мин чыгып, мин өйдә ята торган кеше түгел. Өйдә ята алмыйм мин. Нәрсәдер эшләргә кирәк обязательно. Азат Зарипов әле бик яхшы әти дә, ике баласын дистә ел инде бер үзе тәрбияли. Балаларның әнисе белән аерым яши башлаганда, улына 3, кызына 9 яш кенә була. Аларның тәрбиясенә исен китәрлек. Минем бер кашын да бала карауны эшкә санаганым булмады. Ул менә монда гына сеңдерергә кирәк, что аннан башка булмый. Менә ул иң кирәге алар. Менә аларны кишитсәң, үзеңә ул бит синең алмашың. Минем әти бик яхшы кеше, ул бик күп эшли, бик күп идә эшли ул. Без аны бик яратабыз. И поэтому апай белән булышабыз. Хороши билгеләр аларга тырышабыз, әйе. Мин бик канагат. Мен хәзер менә арттан кайтып нәрсәдер үзгәртәсезме дисәләр, мин юк үзгәртмәсем. Тынгысыз Азат Зариповның тормышы кайный, бу көннәрдә ул яңа пьеса язуын төгәлләп килә. Быел мәдәният институтында да төркемен чыгарып яңа курс җыячак. Илвира Хснединова, Татарлар, Казан. Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев эш сәфәре белән Төмән өлкәсендә булды. Биредә Урал федераль бүлгесенең татар иҗтимагый оешмалары активы белән очрашу узды. Вакыйга урыныннан хезмәттәшләребез репортажы. Татарстан Республикасының ат казанган укытучысы дигән мактаулы исем бирелде. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Беренче булып кунакларны Каюм Насери премиясы лауреаты Люция Хабибуллина каршы алды. Ул РСФСРның халык мәгърифе отличнигы, ярты гасырдан артык Олы Акъяр авылындагы мәктәптә хезмәт иткән, Төмән өлкәсендә милли мәгърифеттең тарихы, бурычлары һәм проблемалары турында китаплар язган шәхес. Килгән җитәкчеләрнең Төмән белән танышуы татар мәдәнияте үзәгеннән башлады. Элеккеге татар Бухар бистәсендә урнашкан 19-нчы гасыр архитектура һәйкәле булып саналган әлеге бина ЮНЕСКО тарафыннан Урал төбәгенең туристик маршрутына да кертелгән. Атнага берничә тапкыр музей бүлмәсе татар телен өйрәнү сыйныфына да үрелә. Татарский язык у нас преподает наш очень хороший преподаватель, коллега Гульфара Мухазямовна Гарипова. Каждую неделю, в субботу и воскресенье, у нее проводятся здесь занятия, которые с удовольствием также посещают ребятишки и взрослые в том числе. Сибір татарларын мирасын саклап, үзәктә 17 түгәрәк һәм иҗат коллективлары эшли. 1995 елда шәһәрдә этнос үзәге ачыла. Үзәкнең төп бурычы – татар мәдәниятен һәм мәгарифын үстерү. Биредә татар теле, милли бөюләр, җырлар һәм татар бизәкләрен төшерү буенча түгәрәкләр үз эшен актив алып бара. Каранкүлнең 52-нче мәктәбе татар теле башка гомуми белем бирү фәннәре белән бер тигез дәрәҗәдә укытыла торган Төмән шәһәренең бердән бер уку йорты.
Жиында катнашучылар мәктәпнең яңа бинасын карап чыкты. Татар телен укыту һәм милли мәдәни тәрбия методикалары белән дә танышты. Көн Урал федераль бүлгесенең татар иҗтимагый оешмалары активистлары утырышы белән дәвам итте. Төмән, Тубыл, Шиләбе, Түбән Варта, Свердловский өлкәсе, Курган милли оешма җитәкчеләре узган елга нәтиҗә ясап, киләчәккә планнары белән уртаклашты. Төбәкләрдә милли мәгариф төп проблема булып тора. Без күрәбез, бүген көнгә елдан ел татар теле укыту кимеп утыра. Ул Төмән өлкәсендә читтә калдырмады, бездә дә авылларда, шәһәрләрдә ФГОС кергәч татар телен укыту кимеде. Искертә, яңалыклар күп, уңышлар да бар, башка сораулары да бар. Бүгенге көндә анда балалар тавышлы эшлә башлады, экскурсияларга килә дигән тормышлар башланды. Свердловский өлкәсенең татар милли мәдәни мөхтәрияте шәһәр мәктәпләрендә татар теле булмау хакында борчыла. В Екатеринбурге же в самом преподавание татарского языка проходит только в нашем татарском культурном центре, который мы открыли 2 года назад. Сейчас у нас занимается 1 группа, в следующем году уже будет 2 группы. Шиләбе өлкәсендә дә татар сыйныфлары ачу буенча актив эш алып барыла. Комшакның үзендә һәм Шиләбе өлкәсе, Шиләбе шәһәренең аэропорт поселогында да Алла берсә татар класслары ачылачак. Вәсил Шәйхразиев төбәкләрдәге хәлгә игътибар итеп, бөтен дөнья татар конгрессының планы белән уртаклашты. Һәм туган телне саклауда бары тик нәтиҗәле хезмәттәшлек кенә ярдәм итәчәген билгеләп үтте. Без һәр өлкәгә барабыз, һәр шәһәрне карыйбыз. Һәм инде менә безнең килгән җитәкчеләр бер-берсе белән аралашып, үрнәк алып, менә шулай итеп инде кулга кул тотышып алга барабыз. Туган тел көнен бүләкләү тантанасы белән дәвам итте. Татар телен, мәдәниятен, саклау һәм үстерүдәге хезмәтләре өчен иҗтимагый оешма активистларын, галимнәрне, туган якны өйрәнүчеләрне һәм фольклорчыларны бүләкләделәр. Кичә Татарстан Республикасы дәүләт фольклор музыкасы ансамбле чыгышы белән тәмамланды. Диана Бикмуллина, София Хайруллина, Рөстәм Салтукиев, татарлар, Төмән өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2-нче өлешендә. Ставрополь крае кеше Барханчак авылында яшәүче татар гаиләсе. Бер урамда тордык. Яшли бардым анарга. Эч малай таптым. Шының белән яшәп калдык. Кыргызстанның Каракыл шәһәрендә милләттәшләребезнең дини тормышы турында сөйләрбез. Мулланы алдык. Муллага зарплату үзебез биреп тордык. Мәчетне уңнап, сырлап, буяп, крышасына шифер жаңы салып, ковёрлар салып, эшли башлады. Ставрополь краеның дала читендә урнашкан татар авылы Кеше Барханчак 1788 елда уйыша. Аның тарихы бай, халкы үзенчәлекле, тырыш. Биредә яңа мәчет төзелә башлаган, авыл үсә, яши. Узган очрашулар хакында Ләйсәнә Садырдинова репортажында. Ставрополь краенда Барганчак дигән авыл бар дигәнне ишеткәнебез дә бар иде. Ә менә күрәсе килү инде ниһаят безне шушы якларга китереп чыгарды да. Ставрополь краенда 3 Барганчак. Әмма аның менә иң зуры һәм нәкъ безнең татарлар милләттәшләребез гомер итә торган шушысы Кеше Барганчак. Бу авылда 1000-нән артык милләттәшебез гомер итә. Бик үзенчәлекле авыл бу. Монда элек-электән тарихы гына түгел, йолалары да сакланып килә. Мәсәлән, кыз урлау йоласы. Менә нәкъ шул хакта белешер өчен без инде 45 ел бергә гомер итүче Ибраһимовлар гаиләсенә юл алдык. Илгедә килгән инде алдыннан килгән ул кыз белән малай күрешмәгәндә булган. Алдыннан инде безгә чеке ул. Кыз белән малай берсен-берсе белмәгәндә, әтисе, әнисе димнәгән, кардәше, дусты димнәгәндә, алганнар да, тырып та калганнар инде. Кем торган, кем юк, но тырып калганнар, борынгылар. Ә безнең вакытта инде уже күрешү бар иде, клуб бар иде, клубка бара идек. Без кайта идек, артыбыздан баралар. Без ачуланабыз, клуб ебәрәбез. Ну, кире дә продолжать ителә. Мин үзем Ставропольдә укыдым, ул монда иде. Бара Ставропольга. Юк, мин калам. Мин бик ярата идем культ просветна. Бик биергә яраттым гомер буе. Бик ярларга яраттым. Әлдә дә яратам. Но кеңелем генә хәзер уже югаланым байнада.
Ибрахимовлар үш малай тәрбиялеп үстергәннәр. Бүген кичкене уллары махсус хәрби операцияда илен саклый, олы улларын югалтканнар. Авырлыклар күп күргәннәр. Күңелләре төшенкерәк булса да, яндагы уртанчы улларының балалары белән куанып көн күрәләр. Ә инде гаилә тарихына килсәк. Авылда эшләдем, колхозда эшләдем, шоферым булды. Ага. Ничә ел эшләп чыктыгыз? 40 ел эшләдем. Шушы авыл кызын алдыгыз инде? Да. Ибдәшем бик яхшы, бик яхшы ибдәшем. Ничек таныштыгыз? Бер урамда тордык. Ну, ул старший ирак иде. Мин яш идем. Яшли бардым анарга. Эч малай таптым. Шының белән яшәп калдык. Гомер буе строить ителдек, гомер буе нужа таттык. Шылай яшәдек. Үзем почтальонка булып 23 ел эшләдем. Мал асырадык, мал тыттык, азап күрдек, бик нужалар күрдек. Нишек кенә булмасын, лайыклы иленә, туган җиренә тугры уллар үстергәннәр алар. Мен менә авылда калдым, школына бетердем дә сразу кердем колхозга эшкә. 2000 елдан менә шунда кадәр эшлим бер җирдә. Кем булып эшлисез? Водителем. Башладык стройка, строиться итләбез, изба салып торабыз. Мал тотабыз, зат тотабыз, шайланнар, школда, садик. Шулай итеп, авылда яшибез. Әтие, мин дә инде. Балалар карап торырга дәрсе күп, әйме. Тимурның хатыны Кабардин-Балкар республикасыннан. Ә менә гаилә тарихы бик кызыклы. Мама отсюда была. Татарка. В гости приехала. Поменялись. И украли сюда. Яраттым мин аны. Шо бәйрәмгә килгән иде. Ну, бәйрәмнән соң кичкерен бардым, үзен машинада ката итәм дип. Алып чыктым. Другам утырттым за рулем. Ну, бер айландык та, ярлап китердык. Да, другларым берсе за рулем келді, берсе мылтык атты. Ну, шылай бетінісі, поддержка білян, зат білян. Әнішік мылтык атты? Ну, қызына келіндер лағач, бізде мылтык аталар. Копадан кіргенде? Копадан кіргеч, аттылар. Шо, аннан... Никах, да, это калдык. Сез бәхетле мен менә бу? Да, бәхетле, бик бәхетле. Менә әле тагын Алла күрсе 4-нче бала китәбез. Алла күрсе, все, яхшы, бөтен зат яхшы. Яшәп торабыз. 12-й год пошел. И как вам? Ничего, хорошо. Я сама не люблю город. Сельский человек. Понравилось. Дети пошли, работа. Хозяйство и так и пошло. Где работаете? В МФЦ. Эйтик зарахметим. Нәрсә ул бәхет? Бәхет ул бергә яшәү, авыз берлек, бәрәкәт, бер-береңне төшенү, бер-береңне саглашка килеп, юл биреп, латын алып яшәп калсаң, ыланнар үстереп, аныклар карап, мына шул саулык булсын саулык, мына шул бәхет. Яшибез, яхшы яшибез. Юлдашым бик яхшы, бик. Оныкларны калыйлар, аннар бездә куналар. Авыз бөлүк белән яшибез. Малайга әйттем ни аныгыма. Мәйтәм 45 ел терпеть иттем. Бәби низә терпеть иттең дей. Бабаңа терпеть иттем. Яратқансыз сез терпеть итмәгәнсез. Шул инде, шул. Юрап итәм моны инде. Ну шул. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлбәттә, әлеге гаилә, Ибрахимовлар гаиләсе безгә бик ошады. Бик матур табыннар әзерлисез, Зинфира ханым. Менә без үз чиратыбызда сезгә бәләкәй генә бүләк бирергә булдык. Күкмараның искиткеч шәп табалары. Сау булыгыз, сезгә дә зур рәхмәт. Кукмара – посуда на все времена. Менә шундый ныклы, түзем, көчле гаиләләр тота авылны. Димәк, аның киләчәге бар. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Кеше Борханчак авылы, Ставрополь крае. Кыргызстан җиренә ислам дине гыйлемен таратырга дип 19-нчы гасырда ук Татарстаннан имамнар җибәрелгән. Шуларның иң танылганы Мөхтәрулла Бәширов. Ул Каракыл шәһәрендә татар байлары һәм җирле халык ярдәме белән шәһәрдәге икенче мәхәллә мәчетен булдыра.
ғибадатхана да оның исемен йөрте. Хәзер Қорақылда 20-гә якын мәсҗит эшли. Шәһәрдә кыргыз имамнары белән бер рәттән татар хәзрәтләре дә бар. Аларның күбесе Казанда Россия Ислам университетын тәмамлаган. Кайберәүләре Булгар Ислам академиясендә дә белем алган. Киләсе видео язмада без сезгә Кыргызстанның Қорақыл шәһәрендә урнашкан татар мәсҗите һәм милләттәшләребезнең дини тормышы турында сөйләрбез. Элегрек Пржевайский, а инде бүгін бұрынғы есімін қайтарған Қарақыл шахарының татар мәшіті білен, біздің бұл жерлікте ешәуші мемлеттәшләрі біз татар башқұрт ұйышма сағзалары таныштырды. Мәшітіні ағаштан салғанлар, хәм 1887-ші елда ошып жібергенлер. Әлбәттә, ол 19-ші ғасыр ақырындағы қияфәтін қазіргі күнге қадар тулайым сақлап қала алмаған. Мәшіт, как раз шул союз бүткен вақытта, ол қараған еді училищаға. Ул мәчетнең эчендә баскетбольный зал булган иде. Аннан кейин союз беткәч, ул училище китте и безнең мәчет бесхозный булып калды. 1990-нчы елларда илдәге шуалы заманнар вакытында җитешсезлектән мәчетне утынга дип җирле халык сүтә башлый. Аны күргәч, без уешмабызны җыйдык та и алдык под контроль. Мулланы алдык, муллага зарплату үзебез берип турдык и мәчетне оңнап, сырлап, буяп, крышасына шифер жаңы салып, коверлар салып эшли башладык. Дини бәйрәмнәр йолаларны үткәрәләр, җомга намазларын татар телендә тыңлыйлар. Ләкин тора-бара җирле хакимият татар мәчетен үз идарәсе астына ала. Бу хәлне милләттәшләребез бик авыр кичерә. Мәчеттән құрық алдық, сонша әйбәт алып барған едік, сонша таза ұстаған едік, мәчет қызметлерін алып барған едік. Солай да болса, қазір да болса, аман сонда қатнашабыз, жұма намазларына барам. Қазір енді құжат төгіл, қунақ болып үрейлер мәшетке. Қызғаныш хәл әлбәтті, тек ең мұхимі мәшет тұра, түзік, татар есімін хәм тарихын аз мы көп мы сақлый. Ләкин жұмға вағазләрі мұнда енді қырғыз тілінде яңғырый. Әміне қырғыз тілін оңламаған, татар тілін нашар білген милләттәшләребез үшін рус, өзбек, ұйғыр милләтінден болған дин қардәшләребізге Қарақылының Ғұсман бин Нафәл мәшітіндә татар имамы Шөһрәт хәзрәт рус тілендә вағыз алып бара. У молодежи очень большой интерес, поэтому со стороны нашего руководства татарской диаспоры выделили такой прекрасный офис. Желающие приходят здесь, обучаются основам ислама, основам религии, изучают здесь арабский язык. И мы на национальности не делим, да? Там татары, киргизы, узбеки, уйгуры. В первую очередь для нас важно то, что мусульманин. Әлбәттә, мусульманнар арасында милләткә бүленеш хупланмаса да, мәчеткә йөрүчеләр арасында татарларның күбрәк булуы сөендерер иде. Хәер, бәлкем Қарақылда да тиздән мәчетләрнең берсендә янәдән татар телендә җомга вагазлары алып барылыр. Зухра Фатыхова, татарлар, Қарақыл шәһәре, Кыргызстан Республикасы. Тапшыруыбызны Фәнис Ярулин сүзләре белән төгәллибез. Үтә доннар, бетә маллар, күп эш кала күмелеп. Күп эш калса да күмелеп, күмелеп калмый игелек. Бер-беребезгә игътибарлы, игелекле булыйк. Сау булыгыз!